Барыгызга да хәерле кич. Слобода Кунары телевидениесе бүген 6 февраль җомга көн чыгарылышын карарга чакыра. Одна информацион программасында соңгы көннәрдә булган яңалык хәбәрләр белән таныштырырбыз. Студиядә Гөлназ Гатауллина. Хәзер шуларның кайберләре турында кыскача. Район халкын бүген нәрсә борчый? Авыл җирлекләрендә традицион җыеннар бара. Байлар сабасында чираттагы күп катлы йорт файдалануга тапшырылды. Районыбызның ел студенты 2026 исеменә лаек булучы билгеле. Әлеге һәм башка хәбәрләр хакында хәзер тулырак сөйләрбез. Ел башы районыбызда һәр вакыттагыча узган эшләргә хисап җыелышлары белән сугарыла. Инде менә икенче атна авыл җирлекләрендә халык җыеннары бара. Мәгълүм булганча, бу чараларда авыл кешесе белән район җитәкчелеге үзара очрашып сөйләшә, фикер алыша, башкарылган эшләргә нәтиҗәләр ясала. Кичә Шәмәрдән авылында шуларның чираттагысы булды. Тулырак безнең беренче хәбәребездә. Җыенга килгән халыкка район күләмендә һәм Шәмәрдәндә эшләүче оешма учреждение җитәкчеләренең еллык нәтиҗәләрен чагылдырган чыгышлары тәкъдим ителде. Җитәкчеләр Zoom платформасы аша да чарага кушылды. Шәмәрдәндәге оешмаларның эшчәнлеге видео хисап форматында алып барылды. Җыенда Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, аның урынбасары Расих Закирҗанов катнашты. Җирлектәге криминаль хәләт, район буенча иминлек торышы турында иң элек полициянең Шәмәрдән җирлеге буенча участок вәкаләтлесе Руслан Закиров кылынган җинаятьләр саны, аларның ачылыш күрсәткечләре, балаларны патриотик рухта тәрбияләү мәсьәләләрен күтәреп, Соба районы прокуроры урынбасары Ирина Шәвәлиева узган ел дәвамында килеп чыккан янгыннар һәм аларда һәлак булучылар профилактик чаралар турында Соба һәм Теләче районнары буенча янгын күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе подполковник Айнур Галимуллин җирлекне чиста, матур һәм тәртиптә тоту хакында Шәмәрдән торак коммуналь хуҗалыгы җитәкчесе Альмир Шәйхетдиновларның чыгышлары тыңланды. Алга таба җирлектә башкарылган эшләр, аның социаль-икътисади торышы турында Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Альберт Вәлиев сөйләде. Сүзен ул махсус хәрби операциядә булган шәмәрдәнлеләрне, һәлак булган якташларыбызны искә алып, 1 минут тынлык игълан итеп башлады. Җирлек Шәмәрдән, Мишәнбаш һәм Кырбаш авылларын берләштерә. Бүгенге көндә барысына 2731 хуҗалык исәпләнә. Шуларда 6134 кеше яши. Демографик вазгыятькә килгәндә, 2025 елда 47 бала дөньяга килгән, 61 кеше вафат булган. Аерылышучылар санының кимүе сөендерә дип белдерде җирлек башлыгы. 6 гаилә таркалган, 11 пар мөнәсәбәтләрен рәсмиләштергән. Төрле федераль һәм республика программалары кысаларында үзара салым акчасына күп кенә төзелеш һәм төзекләндерү эшләре алып барылган. Шәмәрдән җирлегендә җыенга кешеләр яратып киләләр. Безнең шунда сораулар бик күп була. Теге елны мәсәлән безнең ут мәсьәләсе бар, сораулары Шәмәрдән 2, Шәмәрдән 3 участокларында. Аларга инде без быелны 21 ут яндыргычлары куйдык. Ул мәсьәлә решация ителде. Сораулар шактый килде, шактыйлары үз решенияларын топтылар. Безнең больниста шулай ук медикаментлар җитми дигән сораулар бар, алар да булды. Аллага шөкер, андый мохтаҗлык та юк безнең җирлектә. Әйтәсем килә, безнең быелны җирлегебездә бик күп эшләр эшләнде. Шәмәрдән лицейна капитальный ремонт керде. Шулай ук безнең һәрбер күп фатирлы йортларда дренажный система ясалды. Ул безнең 2нче елга да дәвам итәчәк. Шәмәрдән 4-дә яңа земельный участокларга күп балалы кешеләргә бирелгәннәргә барсына да су кертелде. Шулай ук безнең яңа теннисный центр Смеш ачылды. Безнең быел инде үзара салымга Шәмәрдән җирлегебез буенча Лермонтов урамы буенча тротуарлар ясалды. Шулай ук күп җирләрдә асфальтларны без төзекләндердек, күп җирдә каналларга ливневый эшләр эшләдек. Шул центрны матурлап, тәртипләп, парковкалар, менә шушы безнең Кызыл Калфак дигән бердән-бер кафебыз бар дип әйтик инде зур. Шунда да зур парковочный место ясап куйдык. Шушы үзара салымга, халык җыйган акчага. Халыктан кергән гөзерләр дә уңай хәл ителгән. Халык үзенең сораулары белән инде мөрәҗәгать итә башлады. 26 елга без инде үзара салымда кертик шушы халыкның мөрәҗәгатенә. Алар инде Шәмәрдән да безнең тагын бер автобусның остановка балаларына уңай булсын дип сорадылар. Шул мәсьәләне кертик. Шулай ук без зираттар благоустройствоны кертик. Юл эшләрен тагын шулай кертеп куйдык. Борчыган мәсьәләләр булып, халыкның салымнарны вакытында түләп бетермәве, тыелган булса да хуҗалыкларда асралучы этләрне иреккә җибәрү очраклары булу тора. Соңгысы буенча билгеле күләмдә штрафлар да каралган. 2026 елга да зур бурычлар билгеләнде. Күп катлы йортларда капиталь төзекләндерү, юллар төзелеше, үзара салым акчасына уңайлы мөхит тудыру эшләрен дәвам итәчәк. Җыен барышында халыктан мөрәҗәгатьләр дә килде. Шәмәрдәнлеләрне район һәм участок хастаханәләрендә медицина
медицина каравын һәм диспансеризация үтүне эш кешесенә җайлаштырып, бер вакыткарак билгеләүне. Диспансеризация үтүчеләргә Шәмәрдән участок хастаханәсендә аерым профилактика бүлмәсе булдыру кебек сораулар борчый. Аларга участок хастаханәсе мөдире һәм район үзәк хастаханәсе баш табибы җавап бирде. Шулай ук актив өлкәннәр өчен фитнес-клуб эшчәнлеген яңадан торгызып җибәрү кебек гозер дә яңгырады. Район башлыгы үз чиратында алга куелган бурычларны уртак тырышлык белән башкаруга басым ясады. Программалар дәвам итәчәк. Тормышыбызны матур итү һәр кайсыбыз өчен бик әһәмиятле, диде ул. Демографик вазгыятькә дә игътибарны арттырырга кирәк дигән киңәшен җиткерде. Чыгышында бүгенге көндә махсус хәрби операциядә булучы якташларыбызга рәхмәтен белдереп, аларның исән-сау әйләнеп кайтуын теләде. Районыбыз үзәге байлар сабасында яңа фатирлы булучылар саны артып тора. Кичә Тынычлык урамында тагын бер күп катлы йортларның берсе файдалануга тапшырылып, иркен, матур, барлык уңайлыклары булган фатирларның хуҗалары кулларына ачкычлар алды. Гаилә тормышында сөйнешле вакыйгалар күп булса да, үй төзү, яңа фатирга ия булу шатлыгын берни белән дә чагыштырып булмый. Ул киләчәккә өмет бирә, яңа тормыш башлауны да белдерә. 5 февраль көнне Байлар сабасы бистәсенең Тынычлык урамындагы күп фатирлы йорт хуҗаларына фатир ачкычлары тапшырылды. Моңа кадәр сөлгән йортларда 27 фатир булса, монда 36 фатирлы итеп эшләнгән. Коридорлар да иркенрәк итеп калдырылган. Иң элек булачак фатир хуҗаларын Саба шәһәр җирлеге башлыгы Расих Хәсәнов тәбрикләде. Фатирлы гаиләләргә бәхетле киләчәк теләде. Фатир ачкычлары һәр гаилә башлыгына кулларын кысып тапшырылды һәм һәрберсенә дә транзисторлар бирелде. Күптәннән көтеп алынган 36 квартирлы яңа Тынычлык 20 адресы буенча яңа йорт төзелде бит инде. Акташ җәмгыяте тарафыннан аларга бик зур рәхмәтемне әйтеп китәсе килә, чөнки алар ел саен инде бер яңа йорт төзүделәр. Моңынча 36 квартирлы йорт, моңынча әле без 27 фатирлы гына йорт салалар иде. Хәзер инде бу яңа проект буенча күрәсез бүлмәләрдә иркен, матур, якты бит инде. Теге кухняда даган откидной тәрзәләр белән. Шуңа күрә моның инде күбесе квартирларның күрәсез яңа организация, зданиялар бар бит инде, сосудистая, врачларга, укытучылар бар бит инде, шуларга организацияләргә Мингарспа әйтегендә районда нинди организация үзләренең эшчеләренә алырга тели, мөмкинчелекләре бар, шуларга квартирлар бирелде, һәм дә инде калганы ипотека буенча бирелде, һәм дә менә сирата программасы буенча бирелде инде монда. Районыбызда күп объектлар төзелә, кулланылышка тапшырыла. Аларда эшләү өчен күп кенә яшь белгечләр эшкә кайта. Һәм аларны фатирлы итү мәсьәләсен районыбыз җитәкчеләргә алгы планга куя. Оешмалар да үз белгечләрен тораклы итүне кайгырта. Әлеге йортта да күп фатирлар оешмаларда эшләүче белгечләргә арендага бирелә. Фатир ачкычлары тапшыру тантанасында иң беренче итеп Саба үзәк хастаханәсендә хезмәт куючы 9 медицина хезмәткәренә ачкыч тапшырылды. Ачкычларны зур рәхмәт сүзләрен җиткереп хастаханә вәкиле кабул итеп алды. Акташ төзелеш оешмасы төзегән бу йортта фатирлар якты да иркендә. Оешма җитәкчесе Васил Әхмәтов: "Без төзедек, сез саклап тотсагыз, йорт чиста да, төзек тә булыр", дип хуҗаларга үзенең киңәшләрен җиткерде. 2 елдан күбрәк вакыт эчендә төзелгән бу йортны төзегәндә төзелеш оешмасы кимчелекләр калмауны, иминлек тәләпләре үтәлүне алга куеп төзелешне алып барганнар. Йортларның как бы конструктив әйбәт якка үзгәрә инде. Менә элегрәк алдарак төзелгән йортларның безнең дымоходлар как бы кухнядан сразу труба тышка чыкса, хәзер специальный труба узып стена буйлап нәрсәгә чыга инде. Дымоход белән чердак дип инде крышага чыга. Шуның аркасында безнең хәзер обратный тяга кимеде квартираларда. Элек гел обратный тяга белән азапланадыр инде. Моны беренче дә бетереп булмады инде. Ну безгә ничек проектны бирәләр, шулай тырышабыз инде. Без бит инде подрядчик. Проектны үзгәртә алмыйбыз. Менә бу квартираларга килгәндә буларның түшәмнәрдә бигрәк бу электрикәләргә караганда монда натяжный потолоклар һәрбер квартира, һәрбер бүлмәдә инде теге ул ягыдагы бик чиста матур чыкты инде.
Күп фатирлы йорт кулланылышка тапшырылгач та, алар идарә итүче компания белән тыгыз бәйләнештә яши башлыйлар. Турак милкәтчеләр ширкәтенә хезмәт күрсәтү үзәге директоры Айдар Шәйхетдинов күп фатирлы йортларның Max мессенджерына кушылу таләбе, подъездны, йорт тирәсен тәртиптә тоту мәсьәләләренә тукталды. Ул шартларны ясауларны без үзебез оештырабыз хәзер. Әзгәнә законнар үзгәрде, федеральный уровеньнан килгән әйбер инде ул. Домовой шартларны ясау, аның администраторы булып, жилищный инспекцияда утыра, без дә утырабыз. Һәрбер кешеләрне шул шартка кертеп, ул домга гына караган шарт була. Макс ташлана ул. Һәм андагы кешеләр үзара теге WhatsApp-ларда, Telegram-ларда элегрәк ясыйлар иде. Нәкъ шундый ук шарт. Кешеләр үзара һәм безнең белән элемтә алып барыр өчен дип эшләнгән шарт булып чыга инде бу. Фатир алучылар да сөйнешләрен яшермәделәр. Байлар сабасыннан Кадыевлар гаиләсе әле килеп яши башламасак та фатирыбызны бик ошаттык һәм яраттык диделәр. 3 бүлмәле фатирның бүлмәләре иркен, якты, 2 балконы да бар. Без бу көнне бик көтеп алдык. Бу көтеп алган көнебез. Без бу квартираларыбызга килеп кергәч, иркенлек, яктылык, матурлык безгә бик ошады. Менә монда эшләгән кешеләргә и руководительство дип әйтимме соң инде, шуларга бик зур рәхмәт. Шушындый безне квартиралы иткән өчен. Бүтән условиялары да бар. 2-3 бүлмәле квартира бу, 2 балконлы. Бик һәрбер квартираның һәрбер бүлмәсендә яктылык, матурлык, исән-сау яшәргә язсын. Яңа йортта яшәүчеләргә бүтән мөмкинлекләр тудырылган. Фатир эшендә тиешле таләпләр үтәлгән. Подъездда да һәммәсе кайгыртылган. Домофоннар куелган, почта ящиклары эленгән. Тиздән фатир хуҗалары йортка күченеп, кичләрен тәрәзәләрдә утлар балкып, йортта тулы канлы тормыш башланыр. Кышын кар күп яуса, җәй уңышлы булыр дияргә яратабыз. Кар бу кышта һичшиксез күп. Чистартырга өлгергенә. Яуган карның нормасы да күпкә артып китә. Бу көннәрдә районыбызның күп тармаклы җитештерү предприятиесе көчәйтелгән режимда эшләй. Быел көтелмәгәнчә карлы кыш килде. Халык та көрәкне кулыннан төшерми, капка төбе йорт тирәсен көрәп тора. Кар хәзер яхшылап кына үй алды мунча, гараж, үй түбәләренә дә салды. Аларны да вакытында төшерергә кирәк. Кем әйтмешли, яңасына урын әзер булып торсын. Торак коммуналь хуҗалыгы техникаларының да эштән туктап торганы юк. Сабаның барлык урамнарын җәяүлеләр өчен дә, транспорт белән йөрү өчен дә вакытында чистартырга кирәк. Соңгы ишеп яуган кар бураннар аеруча мулдан булды. Берсен чистартырга өлгермисең, аның урынына икенче циклон тагын кар өермәсе китереп тутырып куя. Республиканың метеоүзәк белгечләре сүзләренә караганда, айлык норманың 150-180% күләмендә явым-төшем күзәтелгән. Мондый нәтиҗәгә соңгы бураннар да зур өлешен керткән. Районыбызның күп тармаклы җитештерү предприятиесе аеруча көчәйтелгән режимда эшли. Булган барлык техникаларын җәлеп итеп урамнарны кардан арындыра. Шуннан да инде безнең быелгысы кыш үзенчәлекле булды дип әйтик инде. Инде декабрьнең уртасына әле башта суыклар булмыйча, карлар булмыйча, карлар булмады бит инде. Халык телендә инде безнең быел карда булмый дигән фаразлар бар иде. Ну, һава шартлары үзенекен эшләде, Аллаһка шөкер, кары да бар. Менә инде январның 3-сендә бик каты буран булды бит инде безнең яңадан февральгә чыккач, менә 5-6 көн кар яуды бик каты гына бураннар дип әйтик. Шушындый буранлы көннәрдә инде безнең хуҗалык хезмәткәрләре иртәнге сәгать 3-тә, 4-тә чыгып, инде халыкка уңайлы мөхит тудырырга тырышалар. Җәяүләргә менә тротуарларны ачабыз, рульдә йөрүчеләргә юлларны киңәйттереп ачып эшләргә тырышабыз инде. Юлларда бозау булмасын өчен юлга высыпка дип әйтәбез инде, высыпкалар сибәбез. Бүгенгесе көндә безнең менә буран вакытында 25-28 техник эшләде. Рәхмәт менә яңадан читтән алган оешмадагы җегетләргә инде, алар бик тырышып эшләр, үзебезнең җегетләр бик тырышып эшләр. Бик зур рәхмәт аларның хезмәтләре өчен. Инде бүгенгесе көндә безнең кар чыгару менә шушы декабрь аеннан алып бүгенге көнгә хәлгә әйтсәк 4500 тонна кар чыкты инде. Шул кар чыгып, үзенең картуга торган полигон дип әйтик инде, безнең шуклык кырында аерым бүленеп бирелгән җир бар. Шунда алып чыгып Юябыз дип әйтик инде карны шунда яз көне җиб инде. Картугу урыны инде безнең аерым бүленеп бирелгән. Аны һәр даим без чистартып, тигезләп, теге урыннарны тәртипләп торабыз. Сабаның бүтән оешмасыннан дип әйтик инде, менә каршыга бүгенге көндә
Анда инде менә тәртип салып тормасак, ул 2-3 көндә тулыр амыртын. Шуңа күрә Амкадр дигән трактор белән инде без үйеп, тигезләп, җыештырып барабыз. Хезмәткәрләр инде Аллаһка шөкер быел тупладык. Шулар белән хавыф-хәтәрсез генә эшләп чыгып бетергә ясый инде кешеләрне. Безнең бүгенге көндә бит инде һава торышын МЧСтан да җибәреп торалар. 112 дигән ЕДДС бар инде, аннан да җибәрәләр. Үзебез дә карап торабыз. Кар булуга инде безнең җегетләр әзер торалар. Любой вакытта чыгып, карларны күреп, кешегә инде менә юлларны ачып, юлларны япмаска безгә самый главный инде тротуарларны чистартып, кешегә шул уңайлы мөхит ясау өстендә эшлибез. Тырышып, эшләр җегетләр, аларга бик зур рәхмәт хезмәтләр өчен. Менә иртәнге 4тә чыгып, кемнең кар көрүсе килсен, бөрүлә сагыз инде, аларга шу хезмәтләр өчен бик зур рәхмәт. Безнең инде менә бурансыз көннәрдә 15-18 техника йөри. Менә бураннар булганда инде шул 25-28 булды инде менә бу соңгыларында. Техникалар хәзерге вакытта урамнарны киңәйтү белән мәшгуль. Карны каты көн күреш калдыкларын чыгару полигоны янындагы кырга чыгаралар. Кыш уңышын йөк машиналары бер-бер артлы китереп бушатып кына торалар. Узган берничә көндә кояшлы, салкын, явымсыз һава торышы сөендерсә дә, бу ялларга кабат кар явуы көтелә. Шуңа күрә эш коралларын әле еракка җыеп булмый. Сез адна информацион программасын карыйсыз, алга таба дәвам итәбез. 3 февральдә күренекле якташыбыз, Татарстанның халык рәссамы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, ТАССРның Абдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Тауил Гыйниятулла улы Хаҗи Әхмәтовка исән булса 90 яшь тулыр иде. Бу көнне районыбызда аны искә алу чаралары үтте. Күренекле якташыбыз, татар сәнгате үсешенә бик зур өлеш керткән рәссам Тауил Хаҗи Әхмәтовны искә алу чаралары аның туган җире Юсуф Алан авылында башланып китте. Тауил Хаҗи Әхмәтов исемен йөрткән урамда урнашкан клубта Казан шәһәреннән һәм Сабадан килгән кунакларны ипи-төс, ачык йөз белән каршы алдылар. Клубта рәссамның Юсуф Алан авылында яшәүче туганнары, мәдәният хезмәткәрләре, балалар белән очрашу булды. Сәнгать белгече Рауза Солтанова авыл китапханәсенә китаплар бүләк итте. Тауил Хаҗи Әхмәтовның якын туганы Рифат Каюмов шушы авылда яши. Гаиләләрнең бергә җылы итеп аралашып яшәүләрен хәзер дә сагына. Энем, нишләп килмичә озак тордың дигән соравына кадәр аның исендә. Атаклы зәргәнчеләр гаиләсендә туып үскән рәссамның туганнары да үзе кебек үк талантлылар. Тәүил абый белән искәрәдән хорылдан үстем инде. Алифа укыганда аның алифаның х хәрефендә хат бар иде. Шул хатка ул Юсуф Аланга әбигә дип адресын yazgan иде. Менә минем абый язган дип шуларны күрсәтеп, хорылдан үстем кичкенәдән үк. Шул Казанда үзендә художественный училище укыдым. Укыган вакытта гел мастерскойна барып бердем инде. Энем дип җылы күңелне каршы алды беренче килдә үк. Улының язының рәсемнәрен күрсәтеп, мәсәлән, шул вакытта ясаган иде, мәсәлән, шул вакытта ясаган иде. Шул итеп үзенең хезмәтләрен күрсәтеп, гел энем тагын килде, килмәс, озак килмичә торсаң, энем нишләп озак торды килмәдең дип, гел шулай каршылап торган иде. Гел барадырым. Балаларым элек менә кичкенә вакытта балалар килде, Рифат абый шул рәсемне ясап бирә, Рифат абый шул рәсемне ясап бирә дип. Ясап бирәдер инде. Үзебезнең балалар әти менә ясап бирәләр, юк кызым ясамыйм. Иптәшем сүгә торган иде, кеше баласына ясыйсың, үзеңнекенә язамыйсың дип. Менә хәзер үземнең балаларым миннән дә сорак ясыйлар. Әгәр дә ул вакытта мин ясап биргән булсам аларга рәсемне, алар уста ясый белмәгән булырлар иде. Анакларында бик матур ясыйлар. Шул нәселдә килә торган мәсьәлә. Тауил Хаҗи Әхмәтовның эшен улы Нияз, оныклары дәвам итү аеруча зур горурлык. Аның балалар китапларын бизәүгә керткән өлеше, Татарстан Республикасы флагын ясавын искә алуда рәссамның осталыгын, талантын ачып бирә. Гомумән, Хаҗи Әхмәтовлар рәссамнар династиясе буларак та игътибарга лаек. Сәнгать фәннәре докторы Рауза Солтанова үз чыгышында буларга аерым тукталды. Тауил абый бик динле җанлы рәссам иде. Хәтерлим мин Тауил абыйны һәр вакытта күргәзмә залларында игътибар итә иде. Безнең үзебезнең татар рәссамнарының эшләренә игътибар итә иде. Ул аның милли җанлы рәссам булуына тагын бер аның дәлил милли һәм аның улы Нияз. Шундый камил татарча сөйләшә. Шулай ук танылган безнең
Сәнгать академиясында Петербургда әтисе юлынан башта сәнгать мәктәбен бетерде, Николай Иванович Фишин исемендәге бүгенге көндә. Аннан әтисе юлынан китте, шулай графика бүлеген бетерде Петербургтагы инде. Һәм инде әйтәсем килә, инде Ниязның үзенең уллары да сәнгать мәктәбен бетереп, бүген мәшһүр дизайнерлар, алар да шул кадәр матур итеп татарча сөйләшәләр. Шәһәр мөхитендә үсәләр дә, рус мәктәпләрендә укысалар да, бер сүз рус сүзе кыстырмыйча татарча сөйләшә торган менә шундый яшь буын безнең бар. Аның белән дә горурланабыз. Тавил абый кебек, менә бөтен сәнгать төрләрендә шундый кылачлап алган кем бар икән шулай. Бакый Урманчы, ул да менә аның кебек үк Тавил абый график өлкәсендә дә Бойлы бияу рәсемен аласыңмы? Ул китап бизәү сәнгате дисеңме? Һәм шул вакытта әле бит театр, ул бит инде кичкенә генә форматтагы эшләр түгел. Ул зур сәхнәләр өчен костюмнар, эскизларын да ясады ул. Һәм шул вакытта Курчак театрын, Курчаклар эскизларын да ясады, театр өлкәсендә менә һәр кайсы гына өлкәне алсак та, һәммәсендә дә без аның шундый зур дәрәҗәдәге рәссам икәнен күрәбез. Аннары кунаклар рәссам туган нигезгә юл алдылар. Рәссамнарны, сәнгать белгечләрен, авылның гүзәл табигаты, борынгы иләр, агачлан бизәп эшләнгән тәрәзә йөзлекләре әсир итте. Монда рәссамнар өчен төрле форматтагы чаралар, осталык дәресләре уздырырга иде дигән фикерне җиткерделәр. Бу көнне кунакларны Юлбат авылында яшәүче ветеран укытучы, туган як тарихын өйрәнүче Илдар Сафин үзенең шәхси музеенда да кабул итте. Музейдагы һәр экспонат турында тулы тарихи мәгълүмат бар, һәм ул шуның белән кыйммәтле дә. Аннары очрашу Саба туган якны өйрәнү музеенда дәвам итте. Экскурсовод Алиса Гыймадиева кунакларны музей эшчәнлеге, андагы экспонатлар белән таныштырды. Якташыбыз халык рәссамы Мәдәрис Минкажевның туган як белән элемтәләре бик нык. Якташларының һәр уңышына сөенеп, горурланып яши ул. Рәссам Тауил Хаҗи Әхмәтовның иҗаты аңа аеруча якын, кадерле. Безнең инде Татарстанның гербның авторы буларак та данлыклы Рәсәй күләмендә һәм инде беренче алифба белән дә инде кичкенәдән аның алифбасын укып үскән малайлар буларак та һәм инде әлбәттә аның эшбиткәченнәр гайре дигән Тукай әкиятләренә иллюстрациялары белән дә гомумән татар өчен бик күркәм кеше. Татар өчен милли җанлы сәнгатьпәрвәр, милләтпәрвәр безнең Тавил абыебыз. Шуннан да аның менә бүген аның туган көне, аңар 90 яшь булыр иде исән булса, ул инде 71 яшендә дөньядан китеп бара. Һәм менә без бүген булдык аның туган авылында, Юсуф Алан авылында, төп йортында булдык. Шуннан да затлы үй, шундый затлы капкалар белән күренеп тора, монда зиялы гаилә яшәгән икәне. Шуннан да бик матур авылда үскән, табигаты матур, анда рәссам булмыйча мөмкин түгел. Аннан соң әле ул үзе дә аның туганнары, әтисе көмешчеләр булганнар. Ул инде кичкенәдән шушы беләзекләр, алкалар, шундый әйберләрнең бизәкләрен күреп, үзенең инде иҗатында да милли орнаментларны күрсәтә белә. Тавил абый кеше буларак та ул шундый артыгын сөйләшмәс, тыныч, баһадирдай шундый ир кеше. Аның данлыклы тагын бер ягы бар. Улы Нияз шуннан да әтисе юлыннан китеп, зур уку йортларын бетереп тамамлап, үзе дә инде данлыклы рәссам. Һәм инде ул әтисезеннән генә бары түгел, хатта үз юлын таба сәнгатьтә. Сәнгатьтә үз юлын табу ул бижиңел эш түгел, ул заманча эшли башлый, ул авангард стилендә, дизайн стилендә дә үзен күрсәткән рәссам. Тавил абый, менә әле карап торам, шушы матур Юсуф Алан дигән авылдан чыгып, нинди зур уку йортларын тамамлый. Ул бетерә безнең Фешин исемендәге училищены, Казандагы сәнгать училищесын. Аннан соң Ленинградка барып кирип, Суриков исемендәге институтны төгәл тамамлап, туган ягыбызга кайта һәм җиң сызганып эшкә керешә. Безнең шушы татарлыгыбызны халыкка җиткерә башлый. Аның бөтен эшләрендә дә millillik җәелеп ята, татарлык.
Галим Зөфәр Мөхәммәтшин, якташыбыз журналист Сөембикә Кашапова, Тауил Қажиәхмәтовның туганы баянчы Рафинат Сәләхов та очрашу иҗади, нәтиҗәле, мәгълүматкә бай булды дип билгеләп үттеләр. Соңыннан кунаклар Саба туган якны өйрәнү музеенда сәнгать мәктәбенә йөрүче балалар белән очраштылар. Рәссам Тауил Қажиәхмәтов ясаган рәсемнәрне, эскизларны, ул бизәгән китапларны балалар аеруча кызыксынып карады. Саба туган якны өйрәнү музее оештырган бу очрашу хатирәләргә һәм иҗади фикерләргә бай булды. Бәлки әле дәвамы булыр. 30 январь көнне Сабантуй мәдәни спорт күңел ачу үзәгендә ел студенты 2026 бәйрәме үткәрелде. Бәйрәм барышында районыбызның иң талантлы, тырыш, уңган студентлары хөрмәтләнде. Яшьлек яшьләр үзәге районның иң талантлы студентларын барлады. Сабантуй мәдәни спорт күңел ачу үзәгенә ел студенты 2026 бәйгесендә катнашып урын алган алдынгы карашлы, актив тормыш позициясе булган студентлар җыелды. Ел башыннан ук игълан ителгән әлеге бәйгедә районыбыз студентлары ел программисты, яшь галим, ел волонтеры, ел спортсмены, ел медиасы, иҗади шәхес гран-при номинациялары өчен көч сынаштылар. Төрле уку йортларында, төрле курсларда белем алучы районыбыз студентлары укуда да, иҗтимагый тормышта да сынатмыйлар. Ел студенты кичәсенә килгәч тә, аларның бер-берсенә сөйләр сүзләре дә, серләре дә күп җыелган иде. Районыбыз студентларын бүләкләү тантанасын Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Ире Гарипов башлап җибәрде. Ул узып киткән студентлар көне белән тәбрикләде. Районыбыз үсешенә үз өлешләрен кертергә, туган төбәгебезгә эшкә кайтырга чакырды. Аннары сүз районыбызның иң актив, иң иҗади студентларының берсе Айзат Вахитовка бирелде. Айзат Казан федераль университетында 4нче курста белем ала, шигырьләр яза. Әлегә ул басма матбугатта басылып чыгуга зур әһәмият бирми, шигырьләрен яздырып, аудио, видео форматта социаль челтәрләрдә тәкъдим итә. Һәм ул үзенең киләчәген татар мәдәниятендә күрә. Уку дәвамында үземнең төп уңышым дип укуда алган белемнәрне әйтмәс идем, ә менә киресенчә укудан тыш программаларда катнашып, шунда үземне шәхес кебек үстерү дип саныйм. Шуны үземнең төп уңышларым дип әйтер идем. Бу минем укуым киресенчә китаплар уку, укытучылар минем шигырьләрне укып барып миңа киңәшләр бирү, киресенчә минем иҗат ягымны үстерде генә. Һәм миңа бик шат аларга рәхмәт. Безнең институтка кергәч, безнең институтта укугына программасы көчле түгел, башка якларда бик көчле. Мин мәсәлән Мизгел яшьләр театрында катнашам. Аны алып бара Илфа Бабый Илшатович, ул Тинчурин актеры, Татарстанның атказанган актеры. Ул безгә ул яктан да белемнәр бирә, шулай ук башка төрле чараларда катнашабыз. Мәсәлән, КВНда хәзерге вакытта Иде Шаяр чемпионатында катнашабыз, үзебезнең Шәкрәймәс егетләр командасы белән. Һәм төрле яктан ачырга булыша институт, үзенә табарга булыша. Студентларга премия тапшыру тантанасында район яшьләр эшләре һәм спорт бүлегенең әйдәп баручы белгече Рәзил Гайбадуллин, яшьлек яшьләр үзәге директоры Дилүс Закиров, Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе директоры Әлфия Мәбәрәкова катнаштылар, яшьләргә үзләренең теләкләрен җиткерделәр. Бүләкләнүчеләр арасында Байлар Сабасы кызы, Казан медицина университеты студенты Талия Фәләхова да бар иде. Табиб булу аның балачак хыялы. Ул дәвалау эше факультетында укый, волонтерлык эшендә дә актив катнаша. Җитәкчеләребез төрле номинацияларда җиңүче булган студентларны бүләкләделәр. Моннан тыш алар арасында ел ачышы, ел универсалы, ел потенциалы булган студентлар да билгеләп үтелде. Гран-при тапшыру бәйрәмнең иң тантаналы мизгеле булды. Быел аңа Олы Кибәш авылы кызы Казан федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтының 5нче курс студенты Илзия Гафиятова лаек булды. Илзия балачак хыялын тормышка ашырып, татар теле һәм әдәбияты, инглиз теле укытучысы булырга укый. Бу вакытта инде кыенлыкларны урган Казан шәһәрендә хәтер китабы редакциясендә корректор буларак хезмәт куям. Бу өлкәдә инде эшләү миңа ошый. Барыбер үзеңнең үткәнеңне дә белергә бик файдалы дип әйтергә кирәк инде. Бабалар турында, үткәннәребез турында, тарих белән дә кызыксынырга бик ярдәм итә. Аллага шөкер, менә шунда эшлим. Бәйрәмне шоумен Рафил Галимуллин алып барды. Студентлар үзләре дә һөнәрләрен күрсәттеләр, гитарага кушылып, җырлар башкардылар. Үзенчәлекле музыкант, саксофончы Айрат Закировның яшь Миләшнең чыгышларын яшьләребез яратып кабул иттеләр.
Иң авыр елларда алны ялны белмичә эшләп, киләчәк буынга якты, рәхәт тормыш бүләк иткән кешеләрнең берсе районыбызның Түбән Шытсу авылында яши. Ул Гасыйм абый Хөснуллин. Сугыш һәм аннан соңгы елларда куйган фидакарь хезмәте өчен ул СССРның Югары Президиум Советы указы белән за трудовую доблесть һәм хезмәт ветераны медальләре белән бүләкләнә. Берничә ел элек без аның белән очрашып, узган гасырның яртысын диярлек биләгән хезмәте турында сөйләшкән идек. Әлеге язмабызны быел республикада игълан ителгән хәрби дан һәм хезмәт фидакарьлеге елы уңаеннан кабатлап бирәбез. Гасыйм абый үзе белән бергә бу тормышта утны суны кичкән гомер юлдашы Фирая апа белән бүген менә шушы мәгърур йортта гомер кичерәләр. Үйләре җылы, якты, бар нәрсәдә җитешкән. Әмма булар барысы да зур хезмәт, йоксыз төннәр, олы эшләр нәтиҗәсе. Гасыйм абый уйлары белән узган гасырның ерак 40-нчы иң дәһшәтле һәм аннан соңгы газаплы елларга кайта. Гаилә архивында сакланган ул еллар тарихын барлаучы фотолар, хезмәт юлында алынган мактау кәгазьләре үткәннәрне искә төшерә. Сугыш чоры баласы буларак, сугыш башланган көндә аның хәтерендә нык уелып калган. Сугыш башланган чорда мин искә төшерәм, бу җәйнең бик матур бер ял көне иде. Урман чакынтка тигез урында яшьләр, кызлар, бала чагалар җыелып, анда яшьләр, кызлар уеннар оештыралар иде. Biz bala çağalar su kıyınabız, meş kilebіз, şuşu onlar arasında kaynaşabız. Şol vaxt ağıl yağından bar kişine atın kovup gelişe bir kişi göründü. Kişiler şamana kaldılar, nerse buldu iken dediler. Hem yaşıp şapkan atın tıyıp kalfuzun brigadiri bulup işlevişi. Bolşevik kuşamatlı Zinnur abi Şigabiyev idi. O soğuş başlangan diyen söz gine etti. Benim balalık көңілінде құяш байған шекілдірек, құяш тұтылған шекілдірек қабыл еттім мен мұны. Соғыш шыры біздің үшін икілетті ауыр болды. Чөнки әтием бірінші сборларда қатнашқан, аннан Фин соғышында қатнашты. Фин соғышынан 40 елінің 6 ноябрінде қайтты. Ол елларында ең үзәккә үткәне ашлык булды. Хезмәт юлын 7-нче сыйныфны тәмамлау белән колхозда хисапчы булып башлый. Бу 1950 ел була. Нинди хезмәт юлың ничек башланды дигән сорауны биргән вакытта мин искә алам, кулга тотып, күзгә күренми торган, кулга тотып булмый торган әйберне шутладым дип. Бу инде элекке хезмәт көне дип атала иде. Менә шушы чорда әле акча бирү дигән нәрсәләр юк. Хезмәт көнне эшлидек. Баштагы чорда колхоз әле гарантиялы түләү дигән нәрсә юк иде. Күпме бирә ала, шулай бирдек. 1 килода булды, кило 100 дә булды. 50-нче елда 2 кило 100 грамм ашлык өлештеләр. Акча дигән нәрсәнең әле шул бер кызык факт китерәсе килә. Ул чорда катлаулы сугу машинасында көне-төне көлтә биреп, авыр эшләрне хатын-кызлар башкара иде. Шушы башкаручыларга премия бирәләр иде. Материяннан да күлмәклек ситсе ул шөрөшен зур иде. Ул хәзерге ни өчен бөтенләй әз инде. Шуннан колхоз советтан Улымбеков дигән кеше килде дигән, сезнең бу незаконный премия өләшүгез колхоз уставына туры килмей дип безгә
bu pремия olgan премияларны аванс итеп төшерттеләр. Авансы колхоз акча өлешмей. Шуннан нәрсә эшләделәр? Һәр бер хезмәт көненә 2 тиен дә 7 десяток акча өлешенгән итеп ведомость төзеп, теге кешеләрнең акчалары тотып калынды. Теге olmayan kişilerge birirge diyen çıktı. Yani benim 42 yarım aylık hizmet günüğünde benim sanap karasam 60 diyenlik bir ayga yani birilmegen neydi şurada dağın 60 diyenlik hizmet hakkı var. 3 ел эшләгәннән соң тагын 3 ел егеткә армия хезмәтен үтәп кайтырга туры килә. Аннан соң колхозда 3 ел төрле эшләр башкара. 1960 елда ферма мөдире итеп билгеләнә. Хезмәт авыр булса да күңел көрлеге, киләчәккә ышаныч аларны зур эшләргә этәрә. 1964 елдан ферма мөдирлегеннән егетне колхоз идарәсенә хисапчы итеп чакыралар. Шул вакытта кичке мәктәптә урта белем ала һәм Минзәлә авыл хуҗалыгы техникумында да укый. 65 елның Сентябрь пленумы карарлары нигезендә колхозларга гарантияле түләү дигән нәрсә керде. Бу чор инде моны безнең гади кешеләр бик аңлап та бетермәделәр. Әле без җиге белән икмәк ала идек, хәзер акчага гына күчәбез икән дигән караш та булды. Шуннан бу инде kişilerin işe karşın küpke üzgertti. Bu kolxozun akçası var mı yok mu? Biz her ayının 14 günü minip akçanı alaydık. Devlet de kolxozun akçası bulmama karamastan akçanı birip kreditka verilgendir indi ol. Birip durdular hem kolxozçulara bu şurada indi en oңай көрүнүш benim neyde indi hizmetke төлөө boyunca şurşı şuradan başlandı деп әйтергә кирәк. 4 ел хисапчы булып эшләгәннән соң Гасыйм абыйның алдагы 4-5 елы зоотехник селекционер эшчәнлеге белән үтә. Һәм 1973 елда аны Түбән Шытсу авыл советы рәисе итеп сайлыйлар. Бу вакытта аңа халыкны белгенлектән юлу, тормыш көнкүрешен яхшырту өчен күп көч куярга туры килә. 1977 елдан ул партия оешмасы секретаре вазифасына алына. Бер үк вакытта колхоз рәисе урынбасары эшләрендә алып бара. Безнең инде ул чорда колхоз председателе булып bir yıl işlegen idi Sungatil'in Ravil Aminovich. Kişki mektebini ol 49 yılını tuğan kişki mektebini bitirgen idi. Min de şu kişki mektebini bitirgen idim. Şu ettirip bizni turmuş mine şulay iki bizni ol kolxoz presidenti bulup, min partişma sekreteri bulup işli başladık. İşlev sorunda indi ol türlüsü partişma sekreterine küp karla işler yüklene bigirek de bizning o çorda kadrlar bilen işlevge nıklı ihtibar ettik. Bigirek de komsomol yeşler bilen işlevge her bir ağılda eli ol ağaç elekten kalgan meşitler, yeni klublar, onda kiçkinegine yankırmalar tüzüp spor zalları uyuşturduk. Yaşlarını birekte tilesen eşek uramda yürülerine karaganda şu küreşke tartı boyunca eyvetkine iş başlandı. Yaşlar üzleri alındılar. Bütün merapariyatylarga tertip yağıda oldu. Yaşlarının işe karşı da özgerdi. Kolxozda kalı tregidegin arttı. Şuna ettirip bizning indi tüp
2-5 yıllıkta bu 85-90 yıllarda Lenin kolhozu bilen Birinci May kolhozu barlıktır devlet alındağı planlarını ötep, devlet alındağı burçlarını ötep çıktılar. Ötep çıktığında hem onun neticeleri buna elege fotoda şu nide katnaşkan ipteşler mında kolhozun at kazanan mehanizatörü merhuminde Sıngatülin Timirşayı, at kazanan terlikçi Gerev Ali Ahmet, iki hizmet Kızıl Bayrağı ordeni kuvaleri at kazanan terlikçi Mevliyova Meryem Nisa katnaştı. Başta teknik Gafar Nur İslam, ondan partişma sekreteri olarak min hem kolhoz presidentliği katnaştılar hem bunlarga barısına da devlet bilekleri verildi. Bu şurada indi bizden eleki ağaç taraklar bulup işler var, işlerde kul hizmeti bilen başkarılsa yeni firmalar tüzüldü, barlık işler mehanikalaştırıldı. Mümkün bulganı özümüzün mehanizatörler bilen işli oldu. Ул елларда Birinci May kolxozu oldыңгылар рәтендә була һәм җитештергән продукциядан кергән керем хисабына колхоз составына керүче авылларда төзү төзекләндерү эшләре алып бару мөмкинлеге туа. Булар барысы да инде kolxozda tüzü işlerin kengaytırga, kolxozlarga kvartirlar tüzüge, yollar saluğa, mene bu kolxoz presidentliği Raul Aminiş bigirekte tüzülüş ülkesinde o köp hizmet koyduğunda aşık saklağı skladları tüzüldü, patvallar tüzüldü, firmalar tüzüldü, avullarga gaz kırtı, altı avuldağı bağlarına Tübenşi Su Mektebi'ne getirүүnü maksat edip koyduk, hem tırmışka aşırdık. Mektepte barlık aşağı işev transport bilen yürü meselelerini oңай hal etirge tırıştık. Onun neticeleri göründüğünde şulay ettirip tüp en birinci bizden indi yaş buğum bilen işlev her bir avulda ballar bakçaları tüzdük. O açtangına bulsa da zdaniyları birincini indi Mamalay avulunda tüzdük. 1991-95 елларда колхоз рәисенең терлек азыгы хәзерләү эшләре буенча урынбасары хезмәтен башкара. Һәм шуннан соң инде ул лаеклы ялга китә. Әле анда да колхозга ярдәм итүдән туктамый. Менә шулай ярты гасырлык гомере аның туган илен торгызуга багышлана. Фирая апа белән тату гаилә юлын үтәләр. Фирая апа да гомере буе колхозда хезмәт куя. Бер ул үстергәннәр. Васил абый һәм киленнәре Рушания апа да бүген инде лаеклы ялда. Бергә шушы йортта оныгыныкчыклар сөеп яшиләр. Biz indi hәзерге элекке чорны чагыштырабыз, җмахта яшибез дип әйтәбез. Bu минем сүзләр генә түгел. Avulda yaşavçı bu ülken bunun sözleri. İllerimiz tanış bulsun, eminlik bulsun, yaşlarımız şu ülkenlerin koygan hizmetlerini unutmasınlar. Onlar da enilerinin, evi babalarının hizmetlerine, onların nelerine tuğruklu bulup ilinin halkın turmuşu yaxşısın için üzerinden ilişkisine. Теләкләре кабул булсын Гасим абыйның һәм хезмәтләре, тырышлыклары өчен бик зур рәхмәт сезгә диеп дәшәбез.
Бу атна китергән яңалыклар менә шулар иде. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Алда файдалы мәгълүмат белән танышырсыз, аннан соң җырлы бүләк тапшыруын карарга дәшәбез. Яңа атна яңа уңышлар китерсен, йортларыгызда тынычлык һәм бәхет булсын. Исән-сау булыгыз.